Матур смслар килә, бик матур котлаулар килә. Һәм сөйләшәбез без бүген Әби бабайның тормыш дәресе турында. Безнең радио тыңлаучыларыбыз да актив. Һәм шуннан да Әби бабайларның әйткән сүзләре бүген дә тормыш шигаре булып кала диючеләр шактый. Менә Әби бабам дәресләре дидегез бит инде, әйме? Искә төшә, бала чакта бабай белән инеш буенда кулга таяк тотып, таяк өстендә пумала булсын диенде. Теге каз бәбкәләрен саклап, казларын саклап инеш буенда. Әйтеләр, йөзәләр, без бабай белән яр буенда икебез утырган, шуларга карап утырабыз. Рәхәт, күңелле ничектер. Нәрсә турында сөйләшә идегез? Менә Глобаль проблемаларны хәл итә идегезме? Менә әйме, беләсеңме? Бер традицион сораштыру бар иде бабайның. Без миңа ничә 6 яшь вакытта әни белән Анапага барып кайттык. Ни белән инде шунда. Һәм шуннан кайткач, бабай көн сайын бер сорау бирә иде. Я улым, сөйләп җибәр инде, самолеттан төштегез, шуннан мин инде тизеп сөйләп китә идем, әйбәтләп. Ихлас бит өчен күңелдән бер үтерен төшереп калдырмыйча әйбәтләп сөйли идем. Икенче көнне тагын шул ук сорау. Я улым, самолеттан төштегез инде, шуннан мин тагын сөйлим. Һәм бер 2-3 көннән соң, 3-4 көннән соң бабай, һаман бер әйбер сөйләп йөрер инде дип әйткәнмен шунда. Кирәкмәс сораулар биргәндә минем бабай булай дия иде. Кызым, әгәр дә синең башың катыра башласалар, сорау биреп, белмим, күрмәдем, мин бу авылныкы түгел дип кенә җавап бирдем.